Hamhagıt bugün bizden üçüncü bizden tevgü dersi. Biz bugün şunday silter beylerge öğreneriz. Bizge bu silterde beyle olsun. Şunday pryaja karap kılasak. Ol pryaja min algan pryajanın ismi Lama Moskva. Хлопок Lurex. Kalınlığı 100 gramga 325 metr. Яки 50 gramlık pryaja alsaq, ol yakınsa 150-160 metr. Şularak bulurga teyişinde. Артабан 20 штук мойнсак, 2 миллиметрлык мойнсак 20 штук һәм өс корт баш. Тагыла бейлер алдынан мин ишайтып 20 мойнсакты пряжага теддим. Тедгәндән һуң дип кенә ипте үземә үтеп алам, бу адак безгә кирәк буласак. Якынса 70 сантиметр, наверное. 70 сантиметр еп өтеп алабыз да ситке халып коябыз. Һәм мойнсактарды тегәндән һуң без корт баштарды пряжага тегеп коябыз тоже иңнадактан өс корт башты. Әгәр дә корт баштарыгыз булмаһа, һәр корт баш орынына шулай тамсы формасында булган бер мойнсак нимәлә куя аласыз, куллана аласыз. Һәм епте без епкә тегәндә корт баштың арткы ягынан түгел, алгы ягынан чишектән индиреп тегәбез. Şayet bizden gitti işte başlar aldığından 20 mıysa bulurga değişem öz kort baş. İşte başlar. Kurçok mınan. Kurçokka kelgende miniki ikinci hanlı kurçok. Hübüdeki karaya gabinde baltara yeki номер 2 деген kurçok mı kullanı Allah'ı. Şayet işte başlaganda biz intevde kuydu işleybiz. Hem yetik boş kuyd beyleyiz. Sen воздушный петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hem bir воздушная петля корт башман куша бейлейбиз. Şulaydı. Birev. Tağıla 7 boş kuyd. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hem tağı bir kort baş menen beyleybiz. Воздушная петля. Hem tağıla 7 kuyd. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hem tağıla bir kort baş menen boş kuyd. Воздушная петля. Артабан өс воздушная петля. 1, 2, өс. Hem bizim mına şulay öz kort baş tedilgen rät kelip sağa. Хәзер инде biz işte bulay beyleybiz. Kort baş bizge karap torurluk ite burabız da. Hem воздушный столбики без накида beyleybiz indi. Ошунда отыртабыз мына. Bir электрip алабыз bir генә өлешен. Мына күзле караһаң, өз өлештән тора битендә bir күзен генә ситен генә электрip алабыз да. Воздушный петлялар столбики без накида отыртып сыгабыз һәр бер күзгә. Шулай итеп bir күз булай бултырды. 2, üçüncü күз корт башта була инде. Өс. Bir өлешен генә электрip алабыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Epet kort baş bizge karap tururga teyиш. Sitten gene bir ülüşün alabız da. Tağıla bir көз beyleybiz stolbik bez nakida. Tağı 7 stolbik bez nakida. Birau. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Kort baş көземнен болған көтен bir stolbik bez nakida отыртабыз. Hem tağıla 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7. Ошо хонго көзгө 7 деген 7-нчи көз отуртканда көзгө дагы бир көз отуртабыз. Эште борабыз. Ошо калган койрукты яширип алып кетебиз бир ыңгай. Хәзер инде икенче аяк өлешенә электrik бәйләйбез. Берәү. 7 булды бит инде, хәзер 6 бәйләйбез. Берәү. 7-нче булды, хәзер 6. 2. 3. 4. 5. 6. Hem buna indi korkbaş менен болгон көзгө бәйләйбез. Демәк, хедин симметрик булырга тиеш. Бул яктан 7 көз столбик без накиды, бул яктан столбик без накиды. Хәзер коркбаш менен булды, тагы 7 көз столбик без накиды. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Тагы коркбаш менен болгон көзгө столбик без накиды. Тагы 7 столбик без накиды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Коркбаш менен болгон көз. Бәйләйбез тагы. 1, 2. Шайтып бит 2, 3. 3 булды итәл башта. 3. Петля подъема. Шайтып бидин тәүге 2 рәт бәйләнде. Артабан инде без хәзер столбик без накиды бәйләйбез. Петля подъемдан тагы 2 көз. Бер көз бәйләйбез. Артабан киләһе көзгә шунда бу урынга алдагы рәттең столбик без накиды утыртабыз. Столбик без накиды. Воздушная петля. Хәзер инде карабыз. Бер көз калдырабыз, икенче көзенә утыртабыз. Столбик без накиды. Шулай итеп без рәттең уртаһына тиклем ушунда тиклем бәйләп барып сыгабыз. Бер көз калдырабыз да столбик без накиды. Воздушная петля. Бер көз калдырабыз да столбик без накиды. Воздушная петля. Бер көз калдырабыз, киләһенә тагы. Шулай бәйләп сыгабыз. Şöyle biz yoldan rədddən ortağına çəkilin bələyəbizdir. Şöyle kelib çıxdı. Hem buna ortada qalğan honq көзді бәйләніп bitində stolpik bez nakidi oturtdıq kiləhənə. Bir көз boş көз bәйлəyəbizdir. Stolpik bez nakidi oturtabız birəv. Şu közüge. Hem oşu közüge bir 5 tapqır şulay qabatlayбыз. Әйтеп үтүемчә, бuna ошы бер күзгә мин 5 столбик без накида утырттым. Артабан инде юлдың башындагы кебек дәвам итәбез. Воздушная петля, бер күз калдырабыз, тагы столбик без накида һәм юлдың атагына тиклем шулай бәйләйбез.
Келесі жолдарда біз ошылай столбики с накидами ряддарды шулай қабатлаймыз енді. Далее вяжем две воздушные петельки, 2 воздушные петля белеют. Далее 1 воздушная петля и столбик без накида на петлю, которая вот осталась вот сюда. В общем, тағы бір воздушный петля һәм ошу араларға бит бәйләп сығабыз. Столбики без накида. Рядтың ортасына тиклем давам итәбез. Бір воздушный петля, бір столбик без накида. Хәзер без менә ошо уртага килеп yetkәсте. Безнең менә бер нидә 5 столбики без накида булды бит инде. Без хәзер шунда не утыртып сыгабыз. 2-шәрдән утыртабыз инде. Так. Берәү һәм шунда тагы берәү. Воздушная петля киләһе нигә? Тағы 2, берәү, тағы бір столбик без накида. 2 воздушный петля, киләһе, тағы 2 столбик без накида, берәү, 2 воздушный петля, киләһе нигә, тағы 2 столбика без накида. Берәү, 2. Қарахағыз біздің 4 өлеш келіп сығырға тейші 2-шар столбик без накида менен. Берәү, 2, 3, 4. Һәм артабан біз ошы көтерді арттыра барабыз инде. Біздің полукруг келіп сыққаныз шулай. Артабан юлдың абағына тиклем біз эште давам итәбез. Үзгәрешһез. 1 воздушная петля, столбик без накида. Юлдың абағына тиклем бәйләбез. Иң абақта біз столбик без накида менен тамамлайбыз. Воздушный петля һәм һуңгы күзгә бер столбик без накида утыртабыз. Шулай килеп сыгырга тиеш. Артабан инде безнең тагы бер рәт буласак, шулай кабатланасак һәм ошо рәттә безнең аңлатып үтүемчә, безнең бәйләгәндә менә 2-шәр булган урында biz тағы мына исенә 2-шәрдән шулай утыртып сыгабыз. Киләһе рәтте башлаганда без 2 буш күз бәйләбез, 2 воздушные петельки. Далее сюда же вяжем 1 столбик без накида, 1 столбик без накида. Шулай килеп сыгырга тиеш. Ошо рәттәге һәм башлана инде. Артабан воздушная петля һәм юлдың ортасына тиклем эште кабатлайбыз. Әйтеп үтүемчә, без менә шулай итеп уртага килеп еттек. Уртага килеп еткәс, без шулай итеп бәйләйбез инде. 1 воздушная петля һәм алдагы рәттәге предыдущий рәттәге
2 көйдің ортасына bir 2 столбик без накида бәйлейбіз. Тек араларында bir воздушный петля була. Берәү воздушный петля, һәм шунда ук тагы берәү. Воздушный петля. Хәзер уртадагы көйгә шунда без просто bir столбик без накида. Без шулай итеп полукругты арттыра барабыз инде. Монда берәү була. Воздушный петля. Киләһе мына 2 утыра. Монда тагы 2 столбик без накида. Тик араларында воздушная петля. Буш күл. Киләһе монда урынга берәү утыртабыз. 1 столбик без накида. Воздушная петля. Монда тагы 2. Буш күл. Киләһе күлгә берәү. Воздушная петля. Киләһе күлгә 2. Воздушная петля. Берәү. Һәм артабан юлдың адагына тиктем. Беришәрдән китергә тиеш столбики без накида. Столбики с накидом. Тутап һөйләп тик торганым. Столбики с накидом. Тимәк, безнең моны 4 багана килеп чыкты икешәрдән. Безнең шул 4 баганабыз дәвам итәсәк. Моны шулай икешәрдән. Монда берәү, монда 2, берәү, 2, берәү, 2. Юлдың адагына тиклем бәйләйбез. Столбики с накидом. Бутап һөйләп тик торганым гафу үтенәм. Киләһе рәттә безнең шул эштәр дәвам итә. Шул кабатлайбыз. Димәк, столбики с накидами һәм уртага килеп җиткәч, тагыла 2-ның өстенә 2 утыртабыз. Артабан бunda берәү, берәү, бunda 2, берәү, берәү, 2, берәү, берәү, 2. Аңланыгыз инде ничек бәйләргә икәнен аңлаһагыз, схема буенча да мотор дип язылган инде бәләкәй селтәрдәкендә. Шулай дип бәйләйбез инде. Уртаһына бәйләп килеп җиттем. Башында аңлатып үтәм. Безнең шахматный порядок килеп чыккан өчен башлаганда бunda 2 столбик с накидом, монда берәү столбик с накидом, монда 2 столбик с накидом. Һәм монда 1 столбик с накидом гына килеп чыга инде. 2 берәү, 2 берәү. Һәм уртаһына килеп җиткәч, тагы бер аңлатып үтәм. Моны 2 утыргандың исенә тагы бер 2 столбик с накидом утыртабыз. Араларында бер буш күл. Одна воздушная петля. 2 столбик с накидом килеп чыкты. Артабан воздушная петля. Киләһе күл ошында и ошында. Беришәрдән утыртабыз. Берәү. Араларында тоже бер буш күл була. Воздушная петля. Берәү. Воздушная петля. Һәм монда һәл күрүгез бетсә тагы 2. 2-ның исенә 2 утыртабыз. Араларында буш күл. Воздушная петля. И сюда же еще один столбик с накидом. Опять воздушная петля. Тагыла бunda беришәрдән утыртабыз. Берәү, берәү. 1 столбик с накидом. Буш күл. Тагы 1 столбик с накидом. Буш күл. Артабан тагы 2. Монда тагы 2 утыртабыз. Берәү. Воздушная петля. Берәү. Воздушная петля. Артабан монда беришәрдән. Воздушная петля. Тагы берәү. Воздушная петля. Монда 2. Безнең 4 урындан 4 багана һәм 4 юл артып бара торган килеп чыга инде воздушная петля. Юлның адагына тиктем беришәр столбик с накидом бәйләйбез. Шулай безнең полукруг яйлап кына зурая бара. Юлдың адагына тиктем бәйләйбез. Киләһе рәттә без муенсактар тетеп чыгасакбыз.
Һәм буның өчен бит булай бәйләбез. Петля подъема, артабан столбики без накида. Берәү буш урынга, столбик с накидының өстенә тагы берәү. Икәү, артабан бушлыкка. Өчәү. Һәм менә ошында инде без беренче муенсакты утыртабыз. Муенсактар безнең тискәре якта калып барырга тиеш. Шулай. Артабан тагыла 1 столбик без накида, 2 столбик без накида, 3 столбик без накида, тагыла муенсак. Тагыла берде. 1 2 Назар кушыла, ярдәм итә. 3 һәм столбик без накида. С бусинкой була инде. Юлдың адагына тиклем эшләп бәйләп барып сыгабыз. Ушулай дип мин бәйләп барып сыктым. Һәм муенсактар бүткәндән һәм бер юлды ябай столбики без накидадан тамамлап куябыз инде. Тамамлап куябыз да петля подъема һәм киләһе рәттә без просто столбики без накида бәйләп сыгабыз. Һәр күргә бер шәдән. Шулай. Юлдың адагына тиклем бер yerдә лә арттырмайбыз. Бер yerдә лә кәметмәйбез. На каждую петельку по одному столбику без накида бәйләп сыгабыз до конца ряда. Ушулай дип мин столбики без накида бәйләп сыктым. Бул рәттә һәм карайбыз инде. Тигеп буламы, тигеп булмаганмы? 3 кортбаш, 20 муенсак кайтты. Ушулай дип безнең беренче дәресебез тамам.